Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Кешеләрнең 99% авырулар белән элемтәгә кирип зарарлана. Шоуда коронавирус юктыручылар 18 кешегә артты. Чәчәкләр фестиваленә әзерлек башланды, сабан туй булырмы? Шоуда спорт объектлары арта. Аларның төзелешен шәһәр мэры тикшерде. Коронавирус инфекциясы белән зарарланган кешеләр саны арта. Соңгы тәүлек эчендә Чаллыда урынның 18 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанда 63 яңа очрак теркәлгән, аларның берсе генә читтән кертелгән. Калган 62 пациент зарарланган кешеләр белән якын элемтәдә торган. Шулай итеп, 26 майга Чаллыда барлыгы 423 коронавирус очрагы теркәлгән. Татарстан Республикасында 2912. Зыян күргән һәр хезмәткәргә акча. Белгечләр фаразлавынча, Чаллыда финанс ярдәменә дәгъва кылучы 7717 кеше исәпләнә. Шуларның 80% инде гариза биргән. Субсидияне ничек алырга һәм нинди шартларны исәпкә алырга кирәк, хәбәрчебез материалында. Зыян күргән тормаклар исемлегенә кергән предприятиеләр апрель һәм май айлары өчен һәр хезмәткәргә 12130 сум акча алырга мөмкин. Моның өчен оешма банкротлык яки ликвидация процессында булмаска тиеш һәм аның бурычлары булмау шарт. Финанс ярдәме алу өчен федераль солым хезмәте сайтында солым түләүчеләрнең шәхси кабинеты бүлегендә гариза җибәрергә кирәк. Обращаем внимание, что заявление на получение субсидии предоставляется только по месту нахождения организации и месту жительства индивидуального предпринимателя. Также рекомендую налогоплательщикам при заполнении заявления внимательно заполнять поля, где указываются банковские реквизиты для перечисления субсидии. Бүгенге көндә шәһәрдә 8909 эшсез теркәлгән. Максималь пособие 2000 ярымнан артык кеше ала. В банке данных центров занятости на сегодняшний день 3774 вакансии, 2084 вакансии из них подтверждены. Работодатели продублировали эти вакансии. Эшсез гражданнар өчен бухгалтер, төягеш йөртүче, урам себерүче, механик, токарь һәм башка белгечлекләр тәкъдим ителә. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Чаллыда ел сайын үткәрелә торган акварель 2020 чәчәкләре фестиваленә әзерлек башланды. Тиешле документны башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов имзалаган. Фестиваль 1 июньнән 30 августка кадәр узачак. Сабан туйга килгәндә, мәсьәлә әле дә ачык кала. Элегрәк Татарстан Республикасы Президенты матбугаты хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова бу чараны күчерү яки үткәрмәү турындагы карар әлегә юк дип билгеләп үткән иде. Тиздән Чаллылар өчен яңа шугалык ачылачак. Ул спортчылар өчен генә түгел, биредә теләгән һәркем тимер аякта шуга алачак. Футбол сөючеләр өчен Гренада паркында ябык кыр барлыкка киләчәк. Спорт объектлары төзелеше барышын шәһәр мэры Наил Мәһдиев тикшерде. Беренче итеп мэр җиңүгә 40 ел урамындагы 52-нче комплекс янында булачак боз сарайын карады. Биредә 230 урынга исәпләнгән юсалма ябык шугалак булачак. Шул исәптән мөмкинлекләре чиклеләр өчен дә урыннар каралган. Боз кырының гомуми мәйданы 2200 квадрат метр. Ледовое поле с прикатковыми площадками, с скамейками судей, скамейками штрафников, скамейками игроков и плюс подиум для МГН двухместный. Все вместе занимает 2200, 1600 сам лед. Общая площадь какая? 4400 всего здания. Хәзерге вакытта монолит тимер-бетон конструкцияләрен урнаштыру, шулай ук металл конструкцияләрен монтажлау эшләре бара. Выполнены фундаменты, монтаж несущего каркаса ведется, смонтированы колонны железобетонные, ведется монтаж большепролетных ферм. На следующей неделе приступаем к монтажу металлоконструкции фасада. Ведется обратная засыпка. Также приступаем на следующей неделе к устройству наружных сетей. Шәһәр мэры подрядчыларга тизрәк эшләргә кушты, чөнки ябык шугалакны уку елы башына ачырга кирәк. Шуңа бәйле рәвештә төзелешкә өстәмә эшләр чыгарырга тәкъдим ителде. Замечание вы наши примете. Со следующей недели мы каждую субботу в 7 часов утра будем приезжать. То есть сегодня то, что 30 с лишним человек работает, с учетом всего этого должно работать больше. Может быть 1,5, может быть 2 раза. Киләсе пункт Гренада паркында төзелеп килүче футбол манежы булды. Биредә металл конструкцияләрен монтажлау, манеж салу, эчке һәм тышкы шелтәр салу, шулай ук түбә урнаштыру һәм кирпичтән тышкы стеналарны салу эшләре башкарыла. Но здесь без зрителей. Здесь без зрителей, да, поэтому вот тренажерный зал, 5 раздевалок, все сопутствующие помещения. В принципе, очень функциональный, хороший объект получается.
Бу объект шулай кыйылы башына әзер булырга тиеш. Тиздән Чаллыда 77-нче гимназия һәм 19-нчы мәктәп арасында төзелгән бассейнда файдалануга тапшырылачак. Димәк, шәһәрдә спорт һәм сәламәт яшәү өчен шартлар арта барачак. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстан бош инвестиция төзелеш идарәсенең Чаллы бүлегенә яңа җитәкче билгеләнде. Бу вазифаны 38 яшьлек Вәли Нәҗмиев биләде. Элегрәк ул республиканың көньяк чыгышында кураторлык иткән иде. Вәли Нәҗмиев Әлмәт политехника институтының техник төзүче белгечлеге буенча сәнәгать һәм гражданлык төзелеше факультетын тәмамлаган. Казан дәүләт архитектура төзелеш университетында 2нче югары белем алган. Хезмәт эшчәнлеген Әлмәт техник инвентаризация бюросында инвентаризатор вазифасыннан башлый, аннары Әлмәт районы башкарма комитетында эшли. 2015 елдан Татарстан Республикасы инвестиция төзелеш идарәсендә эшли. Куаклар һәм агачлар автомобиль йөртүчеләргә кымаучаулы безнең кайдар элемтәгә машина йөртүчеләрдән шикаятьләр килә. Алар проспектларның аерым полосаларында үсемлекләр утыртылудан канагать түгел. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, борылышлар булай да куркыныч участок булып тора. Җәй көне куелык күп булу сәбәпле борылышта берни дә күренми. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Шәһәр проспектларындагы айру полосаларның күбесендә агачлар һәм куаклар бар. Кагыйдә буларак борылышлар алдыннан алар юк, тик искәрмә дә бар. Машина йөртүчеләр иң куркыныч участокларның берсе дип Чулман, Сөембикә, Мәскәү һәм автозавод проспектларын саный. Приходится выезжать немножко. Если машина стоит, вообще не видно ничего. А вы не видели, может, их стригли? Нет, ни разу. Раньше стригли, сейчас что-то это. В прошлом году, да, а в этом году что-то такое никто не видел. Куаклар борылыштан ерак утыртылуга карамастан шоферларга алар кымачаулый. Полосадагы үсемлекләр еш кына юл транспорт хәрәкәтләренә сәбәп була. Үсентеләр мондый куе булмасын һәм күзәтүгә кымачауламасын өчен агач һәм куаклар киселергә тиеш. Моны ЮХИДИ хезмәткәрләре күзәтә. Сотрудники госавтоинспекции при несении дорожно-патрульной службы обращают внимание также и на улично-дорожную сеть, то есть на недостатки, которые имеются. И в ходе выявления подобных фактов сотрудники ГИБДД выдают предписания подрядным организациям, чтобы те, в свою очередь, устранили подобные недостатки. Шәһәрне яшелләндерү оешмасында куркыныч участоклар турында беләләр. Предприятие вәкилләре аңлатканча, хәзерге вакытта полосаларда урнашкан агач һәм куакларны кисү эшләре алып барыла. Айрым алганда Чулман һәм Сөембикә проспектларында эшләрне атна ахырына кадәр төгәлләргә тиешләр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 27 май Гомум Россия китапханәләр көне бәйрәм кысаларында Чаллы үзәк китапханәсе онлайн форматта киң программа әзерләде. Чара Instagram һәм ВКонтакте социаль челтәрендәге аккаунтларда туры эфирда иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр барачак. Чарада танылган татар язучылары Рәзил Вәлиев, Факил Сафин, Вера Хамидуллина, Зифа Кадырова катнашачак. Шулай итеп, ВКонтакте үзәк китапханә төркемендә турыдан-туры эфир барышында Фадеевлар династиясенең ТАССРның 100 еллыгын багышланган «Минем туган ягым» күргәзмәсен ачу булачак. Бу сезгә ичкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35. Дезинфекция квартир, авто и офисов озоном. Удаление неприятных запахов и микробов. Телефон 783 001.